Хөрмәтле көннәр, хәерле кичләр, иҗади каналыма хуш килдегез, кадерле тыңлаучыларым. Бүген мин сезне Тукайга кагылышлы төрекче китаплар белән таныштырырга булдым. Бер язмам Мәскәүдә Туган тел, Туган ил газетасында басылган иде. Рәхим итеп тыңлагыз. Тукай турында Төркиядә чыккан басмалар. Абдулла Тукай татар халкының бөек шагыйре, халкыбызның мәшһүр кыйммәтле җәүһәре. Бу хакта татарча гына түгел, күп телләрдә язылган, сөйләнелгән. Әле алга таба да язылар, кабатланыр. Бүген максатым төрекчә чыккан, үземдә булган кайбер китаплар һәм төрек тел әдәбият әһелләренең, алимнәрнең кайбер фикерләре белән таныштырасым килә. Иң калын китаптан башлыйм. Абдуллах Тукайның шигырьләре, инҗеләмә, метин, актарма. Абдулла Тукайның шигырьләре, күзәтү, текст, тәрҗемә. Китап Төрек культурасын өйрәнү институты тарафыннан Анкарада 1994 елда нәшер ителгән. Басмага доктор профессор Фәтма Оскан әзерләгән. Мөхәррире профессор доктор читтә яшәгән милләттәшебез танылган Халим Әхмәт Тимер. Басма 958 битлек. 1992 елда әзерләнгән бу җитди китапның эчтәлеге бик киң кырлы. Татар халкының мәдәниятенә, Тукай яшәгән чорга, шагыйрьнең биографиясына багышланган мәкаләләрне, Тукай шигырьләренең латин графикасында татарча һәм төрекчәгә тәрҗемәләрен, транскрипция алфавитын үз ишенә алган. Мәкаләләр исә Төркиядә дөнья күргән журналларда басылган төрек һәм татар галимнәренең язмаларына, гыйлми мәкаләләренә нигезләнеп язылган. Баштагы ике бүлеккә кергән мәкаләләрне күз аллар өчен исемнәрен һәм кыскача аларның эчтәлекләрен атап үтәм. Казан төркиләренең этник тәшкиләте һәм кыска тарихы дигән язмада татар тарихының һәр дәвренә кыскача аңлатма бирелгән. Абдулла Тукайның тормышы дигән мәкаләдә исә биографиясы һәм әсәрләре белән танышырга мөмкин. Абдулла Тукай шигырьләренең эчтәлек үзенчәлекләре дип аталган язмада ашыклык, милләт һәм милләтчелек, хөрият, дин һәм белем, балаларга багышланган шигырьләре турында сүз бара. Абдулла Тукай шигырьләренең тел, үслеп, стиль һәм шәкел, форма ягыннан өйрәнү дип аталган мәкаләдә исә шагыйрьнең кабатланмас әдәби теле тикшерелгән. Китапның 3-нче бүлеге тулысынча шигырьләрдән тора. Шуңа күрә дә ул шигырьләре Казан һәм Төркия төрекчәсендә дип атала. Шигырьләрнең латин графикасында язылган татарчасы төрекчәгә тәрҗемәсе белән бер рәттән бирелгән. Укырга, чагыштырырга бик уңайлы. Мәсәлән, граммофонда татар җырлары шигырьенә туктала. Граммофонда татар җырлары. Тынычлыкны буза аның әше тавышы. Килә аннан, бер тыңласаң, мәше тавышы. Бір тыңласаң, шинау киле, бір тыңласаң, майламаған арба тегермеше таушы. Шигырьнең латин харфләре белән берілген варианты да бар. Видеодағы фотодан күрерге мөмкин. Шушы шигырьнең түрікшеге тәрзимәсіндә оқып өтәсім киле. Хузыны бұзар, оның ашы сесі. Гелер оннан бір динләрсе кедей сесі. Бір кәрі динлә шығылық дойылыр. Динлә бір. Ялнан мамыш араба текердеге сесе. Тукайга кагылышлы икенче китап 2006 елда Төрексой ырышмасы һәм Татарстан Җөмһүрияте мәдәният министрлыгының уртак эшчәнлеге белән шулай ук Анкарада басылган. Абдуллах Тукай сеселмеш әсәрләр. Абдулла Тукай сайланма әсәрләр. Бу китапта ике телле, төрекчә һәм татарча. Татарчасы кирил хәрефләре белән язылган. Китапка шагыйрьнең 100 шигыре һәм 12 мәкаләсе кергән. Шигырьләрне төрекчәгә профессор доктор Фәтма Оскан, мәкаләләрне доцент доктор Асия Рәхимова тәрҗемә иткән. Иң ахырда Тукай белән бәйле тарихи фотолар урын алган. Шигырьләр, мәкаләләр башта төрек телендә урнаштырылган, аннары татарча. Тукайга кагылышлы 3-нче китап 2014 елда чыккан. Төрекчә Тукайга гелеш. Шигырьләр китабы Казанда 1996 елда басылган «Мин Тукайга киләм» шигырьләр китабының тәрҗемәсе. Тукай мәрхүм булганнан соң аңа багышлап язылган шигырьләр тупланмасы бу.
Türkçe basmanı Yusuf Üz Çuban hem Birsil Uruç Arslan əzirləgən. 4-cü kitabqa köçəm. 2016-cı yılda Evrazi Yazıçılar Birliginin Bengu Neşriyeti Ankara'da Edebi Aşıq Abdullah Tukay ile Zeytune Mevludova Hikiyesi kitabını çıxardı. Ул язучы Марсел Гариповның 2006 елда Казанда дөнья күргән «Мәңгелек мәхәббәт» китабының төрекчәгә тәрҗемәсе. Төрек теленә Галиме Шагирә Шулпан Зарипова Четин һәм Хаяти Йылмаз тәрҗемә иткән. Бу нәшрияте 2016 елда чыгарган тагын бер китап бар. Әлеге төрекчә китап Абдуллах Тукай «Шигырьләр» дуумының 130 елында 130 шигырь. Абдулла Тукай «Шигырьләр» туының 130 елына 130 шигырь дип атала. Дөнья күргән тагын бер җыентыкка тукталып үтәсем килә. Төрек дөньясыны айдынлатанлар Мәхмәт Акиф Ирсой вә Абдулла Тукай дип атала ул. Стамбулда 2016 елда нәшер ителгән әлеге төрекче татарча китап 2014 елда Казанда үткәрелгән мәшһүр мәгърифәтчеләр Мәхмәт Акиф Ирсай һәм Абдулла Тукай халыкара конференциясында ясалган чыгышлар җыентыгы. Менә шундый Төркиядә дөнья күргән, шагыйребезне данлаган бик эчтәлекле басмалар. Китаплардан тыш, төрек телендәге Тукайга кагылышлы әдәби, мәдәни басмаларда чыккан мәкаләләр, интернет сайтларда язмалар бихисап. Мәсәлән, Улыслар арасы Түрік лекше араштырмалары Халықара Түрки диалектларын тикшерүләр журналында 2019 елда бер исемлек басылған. Әлеге исемлеккә күзем төшүгә мин Тукайга кагылышлы язмаларны эзләдем. Казан татар һәм Кырым татар төркчәсе һәм әдәбиятенә багышланган эшләрнең библиографиясы Төркиядә дип атала иде ул. Дугукан Өзей төзегән. Менә шушы исемлектә генә тел һәм әдәбият белгечләре язган, муштан артык мәкалә телгә алынган. Әлбәттә, шагыйр халкындагы мәкаләләр бу сан белән генә чикләнми. Мәкаләләргә айрым-айрым тукталмыйча, кайбер фикерләрне генә китерәсем килә. Мәсәлән, профессор, доктор Шукру Халук Калын фикере. Үлеменә 100 ел вакыт узуга карамастан, Тукай үзенең шигырьләре, шигырьләрендә телгә алган тойгылары, хыяллары, уй-фикерләре белән бүген дә яши. Абдулла Тукай үзе туып үскән, яшәгән җирнең әсәрләре дөнья күргән җәмгыятьнең, татар халкының шагыйре генә түгел. Абдулла Тукай бөтен төрки дөньяның монументаль шәхесләренең берсе. Урта яшьтә саналмаган яшьтә арабыздан аерылган Тукай универсал кыйммәтләргә ия булган шигырьләре белән бөтен дөньяга кешелеккә мөрәҗәгать иткән, инсаннарның йөрәгенә кагылган бер шагыйрь. Гыйлем вә мәдәният сайтында чыккан янә бер мәкаләдән үзе китерәсем килә. Әлеге язманың авторлары Фатима Зөһрә Дундар, Осман Мижан. Әдә Гаяз Исхакының Тукай турында әйткән җөмләсе китерелә. Ул Тукай ятим үсте, ятим яшәде, ятим үлде. Ялгыз яшәде, ялгыз үлде. Хакына сүзләреннән дәвам итеп, авторлар булай ди. Тукайның тормышы бер рәвешле булса да, көрәшче буларак ятим һәм ялгыз калмаган, калмаячак. Фикерләрен нәкыш-нәкыш итеп төшергән шигырьләре бөтен мусылман төрки географик төбәкләрендә колактан колакка һәм буыннан буынга таралачак. Кадерле тыңлаучыларым, 26 апрель олуг шагыйрьнең туган көне. Тукай туган көнен һәр кем үзенчә кадерли, хөрмәтли. Әйтик, ата-аналар, укытучылар Тукай бәйрәме җитә дип, балаларына шигырьләрен өйрәтәләр, әкиятләрен сөйлиләр. Язучылар Тукай иҗаты белән рухланып, яңа әсәрләр иҗат итә. Хөкүмәт шәхесләребезне бүләкләп хөрмәтли. Менә шулай бу көн һәр кем күңелендә үзенә бер төрле тойгылар, хис кичерешләр һәм хатирәләр калдыра. Мин дә шушы язмам видеом белән олуг шәхесебез Абдулла Тукайга һәм аны таныткан, өйрәнгән чит ил галимнәренә хөрмәтемне белдерим дидем. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.